Kızlar bugün siz менен нәрсе пішірдіңіз екен, нәрсе ясадыңыз екен. Кім buluştu sizге? Әни buluştumu? Үйде пішіріп қарағаныңыз бар ма соң? Нешінші класста оқисыз сіз? Балалар бақшасында. Алла субханалла екен. Сіз бүгін нәрсе ясайсыз екен, қыздар? Мокрый торт, шоколадный, изобилие. Кім үйретті сіздің бұл торт ясарға? Кто научил? Ну, поначалу бабушка научила, потом мне понравилось, я начала увлекаться делать торт. Егетлер тырыша тоқмаш жайымы жайалар. Молодцы. Бүгін Үзәк урта мәктәбендә бик зур шара уза. Укучылар үзләренең тегүдә, чәчәкләр ясауда һәм аш-суда үзләренең осталыкларын күрсәтәләр. Менә хәзер без район шараларында да хөкемдарлык иткән бәйгенең жюри әгъзасы белән фикерләшәбез. Менә сезнең фикерләр, уйлар ничегрәк калды аларның эшләрен караганнан соң? Безнең бу конкурска укучылар алдан ук әзерләнеп килделәр инде. Кемнең күңеленә нинди һөнәр ята, шуны сайлап алдылар. Алга таба да бу һөнәрләрне алар үзләре кулланыр дип уйлыйм инде. Бүгенге көндә алар үзләре нәрсә эшли алалар, шуны күрсәтәләр. Яхшы әзерләнгәннәрме? Бик яхшы әзерләнгәннәр, әзерлеккә 5 куеп була. Бөтенесе дә молодцы. Здесь сантиметр. Вот, так что вы сами записывались к Новому году. Надо будет записаться. Игорь, надо программу еще я злословила, наверное. У нас в Узякской школе 3-й год подряд проходит конкурс WorldSkills для учащихся и Узякского детского сада. В этом году у нас участвуют и воспитанники Узякского детского сада. Также приехали к нам учащиеся из Шармашинской школы. Каждый год у нас обновляются номинации, добавляются. Это сделано с таким, для того, чтобы все дети были охвачены данным конкурсом, данным чемпионатом.